Бүгін туған ауылым тапшыруы Ульян өлкесі зур шерікле ауылында. Суған сатарбыз, атларға қазаннан сәлем әйтербіз, ұн тарттырырбыз, тақта ярырбыз, балалар бақшасы, мәктәп білен танышырбыз. Ғадетте ауыл тарихларын үйренгенде мындай сөзлерге тап болырға мүмкін. Революцияға қадар 6 мешіті болған, 5 мешіті болған, мәдресесі мәхәлләсі болған деген сөздерге шулай бит. Ләкин мындағы ауылға килеп 21-ші ғасырда біз ауыз тутырып әйтә алабыз. Бу ауылның 4 мешіті бар. Әле тағын бірсі тізелергә тора. Һәм мәдресесе бар. 2 мәдресесе. Менә шундый саннар җәмәгать. Бүгенге көндә дә мин бу ауылга эләккәнче үземне уңган кеше дип санап йөри идем әле. Мин эшләмәгән кеше күренеп тора инде, әйме? Әйе, кырдашлаган юк. Җиңел эшне эшләү дә авыр булып чыкты бит. Әсхәт абый фермер. Безгә быелгы суган уңышын күрсәтә. Я, Әсхәт абый, монда күпме капчык җыйдыгыз инде уже? Монда бер 1000 капчык җыйдык, калды да бер 100 капчык. 1000 капчык? 1000 капчык җыйдык да, шулай сата барабыз да, бер калды бер 100 капчык. Менә мондый суганнар, әйме? 1000 капчык. Мондый суганнар да. Ә тагын нәрсәләр үстерәсез? Бар, үгезләр тотам, куйлар тотам. Ничек өлгереп буламсың бөтенесенә? Ну, өлгереп без тихана яшәгән ишетә аласың. Авыл кешесе бер төрле эш белән генә шөгыльләнми инде. Монда инде шәһәр романтиклары өчен яңа фотозона оештырып булыр иде. Ләкин бу дөресен генә әйткәндә, ретерлеккә менә дигән ризык. Монда үзе бер коллектив хуҗалык сыман. Күзгә бәрелгәне шул. Хайван торган җирдә сирәк була торган чисталык. Эш урыны рәхәтлек тә китерергә тиеш бит. Беләсеңме нәрсәсе куандыра һәм шатландыра? Күп кенә авылларда мәктәптә дә кеше җитми. Ә инде зур шерекле авылында яңа 120 урынлык балалар бакчасында урын юк. Хәтта күрше авылларга да йөртергә мәҗбүрләр. Көтеп торалар чиратны. Балабызны алыгыз инде дип. Бу бит менә ичмасам, менә бу ичмасам. Менә бу ичмасам киләчәк, менә бу ичмасам өметле киләчәк. Ауыл җирендә 250-гә якын урыны булган балалар бакчасына чират. Исең акылын китерлек. Иркен, якты бүлмәләр, кызыклы дәресләр, иҗат итү. Авылның дүртмәшен тенендә күрсәтеп чыгарга өлгермәсәк тә, ләкин менә хәзерге вакытта балалар аларның макетларын ясаганнар. Эх, балачакны сагына башладым. Хәзер бала булсам иде. Бу садикка ирсәм иде. Чынлап, мондый балачакны үскәч сагынып алырлык бит. Алла теләсә, зур кешеләр булырлар бу балалар. Чыннан да, авыл ишәйгәннән ишәя. Без хәзерге вакытта татар авылында, әйме, һәм менә монда, якында гына 1-2 чакрымда рус авылы. Ләкин аның да 85% инде татарлашып беткән диләр. Ләкин чиркәүләре тора, чиркәүләре яңа, бу инде, әлбәттә, Ульян өлкәсе булгач, чиркәү төзүләр алар һәр вакытта бу эштә булышып торалар. Шуңа инде урыс авылы дип санала икән, анда чиркәү булырга тиеш янәсе. Авылга төмән татарлары килеп утырган дигән фикер булган икән. Тик чирекле халкы тарихның асылына төшкән күрәсең. Авыл тарихыбыз инде безнеке башлана 1621 елдан. 2021 елны безнең авыл дашыбыз Мансур Равилович архивлар буенча авыл тарихыбызның эзләп, язуларын эзләп, ул шундый вот хатка инде наткнуться ителгән. Безнеке царь сия Руси Михаил Федорович Романов 12 сослуживцам предоставил земли, вот безнең инде авыл участокларыбызда. Иң беренче төзелгәннәр черекли инешебез янында бер урам ясаганнар. Как оказалось, ул безнеке булгар нәселеннән булганнар, шул 12 сослуживцев инде. И шуннан бирле черклиебез развивать ителеп килген. Башта безнең авыл җиребездә бик тә күп черкиләр булган. Шул инде черкиләр күпкә күрә черекли диеп исемен дә атап киткәннәр авылыбызның икән. Болгарлар нәселеннән булган йомышлы татарлар килгән димәк. Тик шуны да әйтергә кирәк.
Bulgar devletinin yerleri bütün İdil boyunca diyerlik. Татарлар негіз салған, татарлар яши, шунысы мүхим. Ауылда фермерлер де, ішмекерлер де бик көп. Зур шіріклейде қопшық жетіштіру аппаратларын да табы бола. Міне, мұнда иқтибар етсеңіз, міне, бұл Шималдан әліге аппарат аша өтіп, біздің енді міне мұнда әзір ақырда қопшықлар барлыққа келе. İn kızığı şu, bunda jitiştirilgen minlegen kopşık, bu ağıldan eksportka gitmi diyerlik. 121, 122, 123, 124, 125. Tağım butaldım ya. Yağadan, 1, 2, 3. Bu bir zaka kiteşek, çünkü elge jirde, elge tıgırmende, kırında 20 ton aşlık ınğa eylene cemaat. Hem elge tıgırmen, bu ауылда шундыйрак тигермәннәр 8 дәү үз алдыгызга китерегез. Бу шу иң зурларының берсе инде әлбәттә. Хәмзә әфәнденең тигермәнендә көненә 20 тонна бодайдан ын ясала. Исең акылын китерлек. Ашлык тигермәнгә кирип, төрле торбалар буенча барып, тарттырыла, иләнә, соңыннан 2 сортка бүленеп, капшыкка ага. Кирпәсе айрым инде әлбәттә. İndi kopşıkını alıp kına atırası gına digen idim de olay gına kolay bulmadı. Her işinin öz nişkelikleri diyersin. Hikmek bilen işlegen kişilerini Allah yerdeminden taşlamasın. Min gümümen işreti bilem digen yüz bilen yeri başladım eli bu ağılda. Tek barsı da alay jingilgine bulmadım. Ağıl halkının mina instrumentların kurkıp kına ışandırığın da sonra kına anladım. Bu bit kişige deyip zakaz boyunca ezirlene tırgan taktalar iken. Yarı, biraz bulsa da faydam digendir. Munda da bit, işretin gine bilmi kirişi bulmay. Ah, mine ağaç işi, ağaç işi nedir mine tıkanın? Nidirizinin teme var. İşlegenge kün jitmediler Tatar'da. Ayruşa künler kıskarganda. Oğul kişisine şul künnin yoktu ilişi qadırlı bitindi. Yukağına kün kure degen söz tırmışını alıp boru mağnesinde yirmedik. Tan bilen tırıp, kıyaşını ızatıp kalışı Ravil efendi bik güp jitekşilerden ayırılıp tıra. Oğul, öz kujalığının kodağı da koysa oranıga kodaklanğanın bile. Bik güp işlerini özü de işli ola. 8 гектарда ватында бу жер иде. Бүгүнгө күнгө ватты уже 20 жыл буайынды. Биз 20-ден дартты инде. Шул ви строение, ви каждый гвоздь менеке ви сатып алынган, биз акшама түзүлгөн, расширили сот. Бүгүнгө күнгө хар уже 1.5 гектар жер. 200 баш ат, 115 сыер савыла турган. И ничек атарга итке бастырган сарык нилер бар. Сарыклар, үгезләр. Бархалык колхозларны тетте, мин салдал. Машигон эшле. Күбесе ничек атарга 90-й год тетелде колхозлар. Ә мин бүгенкенгә колхоз салдава теттем. Хезмәт халыкка, эшләргә, балаларга калсын. Хезмәт, чтобы ничек эшләп үстендәр. Шишмә хуҗалыгының атлары ихтибарны җәлеп итте инде. Шул татар булганга бардыр инде ул тартылу үзебездә дә. Үскенин үзе күрә алырлык автоном хуҗалыклар булган авыл халкы белән эшләү ай-хай җиңел түгелде. Тик ялгышкан без икән. Абруйлы кеше сигенә булсын. Үмәр әфәнде үзе дә эшмәкәр булгач, административ эшнең дә кирәклеген аңлый. Авыл ата агайны бездәки халык тырыш. Тырыш. Тырышканга күрә, шуңа күрә югаларга юк авылныкы халык тырышканга күрә буш белән шөгыльләнә. Буш не получается, үзгә эшкә күчә. Шулай торалар агайны, үзләрен, семьяларын, тормышларын тоталар, бик яхшы Аллага шөкер. Ташлап китмиләр бит, бары нәрсә. Юк, агайны нәрсә ки ташласын. Монда виза условиялар бар, не бар зат бар, вот мәктәп хәзер школда торабыз хәзер. Яңа садик үзебездә, не бар зат бар, без асфальт, не утлар, ниләр, газлар, без дөнья кереп чыгарга монда проблема юк. Мондагы эшмәкәрләр өчен яш буынны кайгырту, алмаш үстерү мөһим. Акыллы сүзләрне җиткерәбез.
bölgelerden edilir. Hem de Kıtaylarda kara tarika yazı için kagaz kullanılan hem de bizleri öz kagaz getirtişken. Bizde bir yok şu kıtalı. Gömer boyu en birinci yıllarda bizde birşer sekat idi. Татар тілі әдәбиеті оқытылды. Қазір қысқартылды, чөнки инглиз тілі кіре башлады. Хәм қазір бір татар тілі, бір әдәбиет дәрісі алып барамын. Атнасына. Менің оқушыларым регионал олимпиадаларда, меші регионалныйларда барысында да қатнашады. Мен нешек шет регионда яшады, Татарстанда яшамыша? Regionda Татар тілін сақтау үшін ауыл мекені? Бигәйбәт, бізнеке татар ауылы, милләтте біз татар халқы. Шуңа күрә нечектер өзіміздің тіліміз ол. Біз татар тілін бик тә яратып оқытабыз, оқушыларыбыз да бик яраталар. Ширекле ауылы халқы башка ауыллар белән бик кушылмый яшәгән. Кызларны да алмаганнар, үзләренекен дә җибәрми торган шырлар булган. Бүгенге көндә яшьләр дә авылдан китми, авылда калалар. Туган җирләрендә тормыш иген тарталар. Мондагы халыкның менталитеты шундый. Китмиләр дә, авылыбыздан китмиләр. Вот безнең авылыбызныкы шундый, ничегәтергә историясы да инде, әби-бабаларыбыздан калган история. Безнеке Кулаткада Ишан бабай бар. Анарга хәзер дә безнеке кече хач дип әйтәләр. Ана ул бабайга йөриләр. Кече хач гаш ул бабайга йөриләр. Бабай ул торган кулаткада. И 3 авылдан ярдәм сораган мәчет төзегәндә. Әхмәтле авылында татар халкы тоже авылы, Сайман авылы татарларында бар, и Черекли авылы. И хезмәт бергә чаларга мәчеткә бу төзүендә булышкач, безнең һәр бересеннән сораганнар эшчеләрдән, нәрсә сезгә бүләк итим диеп. Касадар иген сораган, касадар тагы нәрсәдер сораган, безнең авылыбыз сораган дуга. Безнең авылыбыз чтобы процветать итсен, развиваться ителсен, коро дуга сораганнар. Вот безнең авылыбыз да нәктер инде шул Ишан бабайдан киткән диеп инде беләләр, развивать ителә, үрчи бара, бер дә кимеми. Кешеләребез күп, балаларыбыз күп, шөкер Аллага. Бу әллә чын, әллә уйдырма, әйтүе кыен. Тик зур ширекле авылының бүгенге көндә чәчәк атуы, замана сынауларына бирешмәве, могҗизага да охшап куя. Тик ул могҗиза кешеләрнең үзләрендә, минемчә. Туган авылын бәхет тишмәсе, тетра баккан агым сулары, тугры юлны күрсәткән әнкәемнең хәер дугасы. Мин яратам туган авылымны, табигатенә карап сыкланам, таңнан яңраган азан тавышына шатланам. Тормышымның ямен табам, авылдашларым белән горурланам, куанам, сөенәм. Сөенеп яшәгәндә генә мин бәхетле була алам. Биш вакыт намаз укып, бер сыердан артык асырый алмыйсың дигән сүз бар иде. Ләкин бу әлеге авыл халкы турында түгел. Без инде күрдек, менә хәзер минем киемемдә дә әллә он, әллә опилка төгәл генә әйтеп булмый. Син монда эләктең икән, намазларын да укыйсың, уразасын да тотасың һәм инде эшлисең дә. Ләкин ни генә дисәң дә, нинди генә тырыш булмасын мондагы халык, ләкин ул аны күрсәтергә яратмый. Биш тиенлеген бер сум дип сөйли торган халык түгел монда. Ә киресенчә, бер сумы булса да, минем кесәм такыр дип әйтергә мөмкин. Шуңа күрә, дуслар, нәрсә генә дисәң дә, халык монда яши. Татар телен саклый, үзенең милләтен саклый, динен саклап яши. Монда халык. Ә без, хөрмәтле милләттәшләр, сезнең белән саубуллашабыз һәм киләсе очрашуларны көтәбез.